2021 ел Россияда фән һәм югары технологияләр елы дип игълан ителгән иде. Бүген илебез фән үсеше ягыннан артта калмаганмы? Татарстанда фәнгә мөнәсәбәт нинди? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы, студиядә Алмаз Гафиятов исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, каршыгызда тимәләр бар, кагыйдәләр шундый, килешмәсәгез кызылга басасыз, килешсәгез яшелгә һәм ак нейтралитет билгесе. Иңлек менә бу 2021 елны нәкъ менә фән һәм югары технологияләр елы буларак кабул ителү турында сөйләшик. Менә Мөршидә ханым, нәрсә бу? Фәнгә 100 белән борылымы, әллә ниндидер замана таләбе генәме? Мен моны икесе дә дип әйтер идем. Фәнгә 100 белән дә борылу һәм замана таләбе дә. Менә технологиялар, әйме? Без бит инде безнең тормышыбызга әлеге технологиялар ул кирип бара. Оның артыннан җитешергә кирәк. Моның өчен фәннең дә алга киткән булуы кирәк. Фәндә кемнәр? Фәндә минем белүемчә хәзер олы яшьтәге кешеләр. Яшьләр дә килә алар артыннан ияреп. Әмма ләкин әле теге ныклап фундаментта безнең олы буын тора. Олы буын ул технологияларга бик тиз бирешми дип уйлыйм мин. Шуңа күрә бик вакытлы кабул ителгән карар. Үзгәрешләр булсын иде иң мөһим, ләкин соңгы арада барыбер ничектер шундый фикер урнашты, бигрәк тә безнең илдә фәнгә игътибар аз бирелә, безнең кадрларны бәяли белмиләр һәм күбрәк чит илгә китә үзебезнең кадрлар. Хәтта менә без фән буенча әгәр дә үзебездә тоткарлап кала алсак, без бөтен дөньяда иң беренче урында булыр идек дип. Булат әфәнде, килешәсезме бу фикер белән? Кызганычка каршы килешәм. Бүгенге вакытта фәнгә карата менә яшь, бигрәк тә яшь кадрларны җәлеп итә белмиләр. Икътисади яктан. Шуңа күрә яшьләр әзрәк. Әмма дә ләкин бүгенге көндә фән дигәндә дә бик кара тез белән буярга ярамый, якты яклары да бар. Фән барбер, минемчә, ныклап аяк астында тора әле. Һәм бу урында бер видеоязмада карап алыйк, әле дәвам иттерербез. Безнең Казан Милли тикшерү техник университеты КНИТУ-кайда фән белән шөгыльләнер өчен шартлар бар инде. Безнең ачышлар тикшерү нәтиҗәләре Татарстанда, Россиядә гына түгел, чит илләрдә дә танылды. КАИ фәннешлекләре космос, ракета, авиация, машина төзелеше кагылышлы, аларны җитештерүче сәнәгать оешмалары белән хезмәттәшлек итә. Безнең технологиялар инде экспортка да чыкты. Индиядагы Бангалор дигән шәһәрдә безнең җитәкчелектә һәм безнең проект нигезендә композит технология үзәге ачылды. Аны КАИ композитның күчермәсе дип әйтергә дә була. КНИТУ-кайдан 15 яшь галим умник программасында җиңүче дип танылды. Фән тикшерүләрдә безнең студентлар да бик актив катнаша. Аларга хезмәтләре нәтиҗәләре буенча арттырып стипендия түләнә. Һәм бүген күбрәк фән менә аерым алык без республиканы, Ханым безгә сөйләдәйме? Шактый уңышларыбыз бар. Ләкин менә безнең галимнәрнең төп проблемасы нәрсәдә? Алар аны гади халыкка чыгара белми, массаларга чыгара белми, журналистлар белән эшләмиләр алар. Журналистлар белән эшләмәгәч инде, димәк, халык белми аны дигән сүз. Шуңа күрә ничектер бер стереотип бар фәндә, безнең тотрыклылык юк, менә ничектер алга китеш юк дигән әйбер фикер шуннан да килә. Әйберләре дә әлләни мактанырлык түгелдер. Менә монда Раниягә сүз бирик әле. Студентлар белән эшләүгә барып тоташамы күбрәк менә бу фәнгә бәйлелек, аерым алганда безнең республикада моңа карата мөнәсәбәт ничегрәк икән? Например, мәсәлән, үземнең мисалымнан чыгып әйтә алам. Безнең Казан Федераль университетында студентлар өчен барлык шартлар тудырылган. Чөнки фәнгә кызыксыну булган студентлар магистратураны тәмамлагач, аспирантурага керәләр дә, шунда үзләренең фәнни эшләрен дәвам итә алалар. Моның өчен барлык ишекләр дә ачык, тырыш булган студентлар, үзләрендә көч тапкан студентлар фәндә бик зур уңышларга ирешә ала дип уйлыйм. Чөнки мин эшләгән лабораторияларда моңа барлык моның өчен шартлар да тудырылган. Тудырылгандыр, ләкин моны бит әле киләчәктә менә Мөршидә ханым әйткәнчә шулай ук әле халыкка җиткерү, бәлки белеп бетермәү дә бардыр. Һәм шулай ук сезнең юнәлеш буенча эшләүче кешедән безнең бер фикер бар, видеоязмадан соң дәвам иттерербез. Минем фәнни тикшеренү эшем оппортунистик, ягъни шартлы патоген бактериялар һәм алар китереп чыгарган авыруларны өйрәнүгә юнәлтелгән. Бушыннан да бик актуаль тема, чөнки элегрәк бу төр микроорганизмнар зарарсыз дип саналган, ләкин соңгы вакытта аларның иммун системасы зәгыйфләнгән кешеләрдә төрле авырулар китереп чыгарга икәне ачыкланды.
Мин эшли торган тагын бер юнәлеш, ул авыл хуҗалыгы микробиологиясе белән бәйле. Без бәрәңге фузариозын китереп чыгара торган микроскопик гөмбәләрне өйрәнәбез. Әлбәттә, бу юнәлештә бик актуаль, чөнки бәрәңге ул ибидан кала безнең икенче туклану продукты. Шулай итеп, мин ике юнәлешемне дә актуаль дип саныйм. Яшьләргә фәндә эшләү мөмкинлекләре бармы, юкмы дигәндә, әлбәттә бар. Хәтта шуны әйтергә кирәк, бүгенге көндә күпчелек конкурслар һәм проектлар алар яшь галимнәрне җәлеп итүгә юнәлтелгән һәм мәсәлән мин әйтә алам, безнең лабораториядә барлык хезмәткәрләрдә диярлек ул 40 яшьтән яшьрәк кешеләр. Грантларга килгәндә шуны әйтергә кирәк, әлбәттә грантларсыз яшәп булмый, чөнки яшь галимнәрнең хезмәт хакы да бик югары түгел, шулай ук университетлар отчет өчен таләп итәләр. Төрле конкурсларда һәм грантларда катнашуны. Мин үзем Татарстан Республикасы Фәннәр академиясе тарафыннан оештырылган ике конкурста грант тотканым, җитәкче булганым, шулай ук 5-6 РФФИ һәм РНФ тарафыннан финансланган грантларда башкаручы буларак катнаштым. Менә бу грантлар турында әле аерым сөйләшербез. Менә монда аңлыйсы килә системаны балалар белән эшләү. Игорь, сезгә сорау, көйләнгәнме бездә? Мәсәлән, совет чорында аерым ниндер сәләтле һәм фәнгә кызыксынуы булган балаларны аерым табып алып, алар белән эшләү бара иде. Хәзер нәкъ менә балалар, аннары мәсәлән шул ук мәктәп, югары уку йорты, фәнни хезмәтләр һәм гомумән фән өлкәсенә кирип китү юнәлешендә менә бу чылбыр төзелгәнме, әллә ничектер барыбер бер-берсеннән башка аерым яшьләр алар? Монда дөресен әйткәндә төрле яктан карап була. Бүгенге көндә мәктәп чыннан да фәнгә юл ачучы. Ул белемнәргә генә түгел, һәм фәнгә юл ачучы шундый бер даирә, шундый бер юнәлеш дип әйтик, һәм нәкъ менә укытучыдан бик күп нәрсә тора. Мин үзем аланнарда, лагерьларда эшләгәч, балалар белән без күбрәк шул лагерьларда шөгыльләнәбез һәм сәләт мәктәп булмаса да, бүгенге көндә әле мәктәп булмаса да, безнең әз генә политика, сәясәт башкачарак дип әйтик инде, без балалар белән мәктәп программасына һәм мәктәп китапларына кагылмыйча башкачарак төрдә фәнне өйрәнергә тырышабыз. Менә ничегрәк кызыксыну уятасыз балаларда? Ниндирәк алымнар бар? Бик гади. Җәй баланың инде укуы беткән, һәм ул килә ял итәргә лагерьга. Ләкин сәләт лагерендә ул укый, һәм аны укыта шундый ук аспирантлар. Аспирантлар аны үз программалары белән, яңа программалар белән укыта, һәм монда бала өчен барлыкка килә ике әйбер. Беренчедән, ул мәктәп программасына кагылмыйча шул әйберне башка яктан өйрәнә. Ягъни аның өчен ниндидер яңа шундый Эврика дип әйтимме соң инде, ул әлеге информацияны башкача табып була икән, аңлый бу бер, һәм икенчедән үзен өйрәткән аспирантка карый, яисә профессорга, һәм менә бит ничек аңлатып була икән дип уйлый. Шул рәвешле бала предметтан алып, мәктәп предметыннан алып, фәнгә күчә. Әкрен генә, ягъни шул математика аның өчен әз генә икенче әйбергә әйләнергә мөмкин. Димәк, мәҗбүри рәвештә укыту түгел, бу очракта кызыксындыру чараларын там Сәрбина, сез дә менә үзегезнең эшчәнлегегездә кулланасыз бугай менә бу уен формаларын һәм гомумән әле милли рәвештә дә өйрәтәсез дип беләм, менә шул хакта сөйләсәгез. Мин әлбәттә Игорь абый белән килешәм. Мин үзем дә сәләттә сәлкеш булганым бар дияргә. Һәм инде әлбәттә Игорь абый әйтеп узганча, укытучыларның роле бик зур һәм әлбәттә инде ата-аналарның да роле бик зур балада фәнгә мәхәббәт тудыруда. Һәм инде минем үземнең әлегә шәхси тәҗрибәм булмаса да, инде бик күп булмаса да, ул тәҗрибә аның бер усулы буларак уеннар дип саныйм, уен формасында аңлату. Мәсәлән, без быел гыйлем, фән һәм мәгърифәт үзәге белән бергә инде, мин үзем шуның агзасы булып торам, менә шундый уенны тәрҗемә иттек. Әлеге уенның авторы Мария Кирикова, ул рәссам, һәм игътибар иткәнсез, бу оклы каралыймы? Бу уен шул ук вакытта буягыч та булып бара, раскраскада. Бала уйный да, буйый да, һәм шул ук вакытта аның тагын бер үзенчәлеге бар әлеге уенның, биредә кырмыскалар тормышы. Ягъни бала әлеге уенны уйнаган вакытта ул кырмыскаларның уясындагы төрле иерархиялар, нәрсә белән тукланалар, кемнәр аларның дошманнары, дуслары һәм башка. Ягъни бала уен аша биологияның бер өлкәсе белән тулысынча таныша ала. Һәм инде киләчәктә кем белә, бәлки ул бала мирмиколог, ягъни кырмыскалар белгече дә булырга мөмкин. Ансы булырга мөмкин, әйе. Ләкин бит әле шул кызыксыну уеннардан соң да дәвамы булырга тиештер. Нәкъ менә аларны күреп алу, белү. Мөршидә ханым, сез килешмисез ахры ниндер фикер белән? Менә сәләт әйтте, җәй көне ди балаларны алып китәбез лагерьга. Ул сәләт лагерына теләсә кемлә гәлми, әле шунсы бар. Менә җәй көне генә бала белән
шөгыльләнеп, аннары укытучы хозурына тапшыру ул бик үк дөрес түгел. Монда ничектер комплекслы булырга тиеш инде. Монда хөкүмәт тарафыннан ниндидер программалар кабул ителергә тиеш. Ул мәктәптә дә укытучы анда 32шәр бала бер класста утыра, бөтен балага да мәхәббәт тудыра алмый. Һәм ул алай булырга да һич түгелдер бәлки. Булырга да тиеш түгел, ләкин менә шуның белән шөгыльләнергә теләгән баланы да ул күрмәскә мөмкин, чөнки ул мәктәп укытучысын үзегез беләсез, аның нагрузкалары, өстәмә әйберләре бик күп. Кагаз шанс айры мәсьәлә. Игорь нәрсә, ниндидер фикердән килешмәс. Килешәм, һичшиксез, ләкин шул ук моментта шуны да онытмаска кирәк. Үзегез әйттегез, барлык балалар да фәнгә китә алмый. Һәм үзенә ошаган, фәнгә гашыйк булган кешене укытучы да күрәчәк, һәм ул үзе дә тартылачак. Һәм без сәләттә булган барлык баланы дагы фәнгә өстерәмибез. Ягъни аңа шу икән, ул үзе теләп алга таба барачак һәм үз юнәлешен дәвам итәчәк. Ул мәктәптә укымый бит әле. Әлбәттә, аннары университет соң китә. Әйе, университет һәм күтәрелешә. Шуңа күрә ул бер-берсенә бәйләнеп барырга тиеш һәм менә шул фан өлкәсендә яшәүче эстрада йолдызларын гына күрсәтергә түгел, менә бу телевидениедан да, бәлки менә шул фан өлкәсендә эшләүче кешеләр, кызыклы шәхесләрне күбрәк күрсәтергә кирәк. Һәм уку да бар бит. Монда инде махсус сөйләп алганнар. Гөлназ, менә лицейга киләләр ниндирәк теләк белән һәм сезнең лицейны мәсәлән тәмамлаган кешеләр ничә проценты шул ук фан белән шөгыльләнүен дәвам итә икән? Шуннан да, менә безнең лицейда, мисал китереп әйтсәм, гомумән башлангыч мәктәптән алып, башлангыч мәктәп кенә түгел, балалар бакчасыннан алып, инде фән белән шөгыльләнү башлана. Минемчә, тулы бер мөхит тудырылса, шундый балалар бакчасы, башлангыч мәктәп һәм урта мәктәп тулы бер чылбыр барлыкка китерсә, безнең очракта бу шулай. Фән белән шөгыльләнергә кызыксыну уяту була. Мәсәлән, безнең укучылар 5нче сыйныфка кабул итеп алабыз без. Һәр берсенең фәнни проекты бар. Алар һәр берсе шул проект өстендә эшли һәм эшләп кенә калмыйлар, нәтиҗәләре бар. Хәтта кайбер укучылар үзләренең фәнни проектларына патентлар алдылар һәм шулай ук зур өлеше КАИның фәнни тикшерү. Грантлар турында да сөйләшербез, ә менә фән өлкәсендә эшләүчеләрнең матди хәле нинди? Бу хакта рекламадан соң. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяны ноктасы тапшырабыз. Бүген фән турында сөйләшәбез. Гөлназ рекламага киткән сөйли башлаган иде. Ишеннән да менә бу чылбырны әгәрдә төзегән очракта һәм киләчәктә шул ук лицейлар булсымы, махсус фән белән шөгыльләнүче уку йортларымы, менә бу процентлы яктан күбрәк һәм сыйфатлырак белгечләр алу өчен менә сезнеңчә нәрсә эшләргә кирәк икән? Югары сыйныфта укыганда инде минемчә югары уку йортлары белән эш алып барырга кирәк. Монда инде югары уку йортларыннан педагогларына, укытучыларына мәктәпкә кызыксындыру, аларны мәктәпкә чакыру, алар белән берлектә эшләү. Әлбәттә инде любой мәктәп мондый үзенә мөмкинлекләр тудыра. Ләкин барыбер менә шул ук сорауга һаман җавап таба алмадык әле без. Менә ни өчен Булат әфәнде китәләр икән безнекеләр чит илгә? Анда шартлар яхшыракмы? Һәм мәсәлән шул ук инде бөтен кешегә билгеле булган Кремниевая долинада күбрәк рус кешеләре хәзер дөнья күләм танылган проектларны уйлап таба, эшли. Анда аларга яхшырак түлиләрме? Һәм ни өчен бездә мондый шартлар тудырып булмый икән? Чөнки барыбер бит инде фикерләү һәм баш эшләтү ул нәкъ менә безнең илдә туган дигән сүз бит инде монда. Рус кешеләре генә түгел, татар кешеләре дә китә. Россия турында сөйләшәбез. Россия кешеләре дә китә. Әйе, анда шартлар яхшырак. Көнбатыш илләрендә, мәсәлән, Төркияләрдә шул ук шартлар яхшырак. Фәнни хезмәткәрләргә бүген түлиләрме? Ничегрәк матди хәлләр, ниндирәк аларның бүген? Түлиләр, әмма дә ләкин кирәк хәтле түгел. Ләкин бит төрле грантлар бар, алардан файдаланырга мөмкинме? Грантлар бар, әйе, әлбәттә, грантлар белән файдаланырга була, оторга була. Әмма дә ләкин миңа калса монда безнең дәүләттәге икътисади хәле бик үк яхшы түгел бит инде бөтенләй алганда. Шуңа күрә шул бөтен итеп алыр карарга кирәк дип уйлыйм. Теләге булган кешегә үсеш юнәлеше бармы икән? Мөршидә ханым, шул авыл хуҗалыгы өлкәсендә, әгәр дә синең теләгең бар икән, анда мәсәлән шул авылга кайтып нәрсәләр төзергә, сиңа күпмедер дәрәҗәдә барып финанс ярдәм бирәләр һәм син бу эшчәнлекне алып барырга мөмкин. Менә фән өлкәсендә бүген әгәр дә эшләп андый хәл бармы икән? Өлкәдә дә ничектер бездә күрәбез бит инде, тормыш тәҗрибәсе шуны күрсәтә. Теләсә нинди һөнәр иясе дә ничектер чит илгә чыгып,
онда үзен танытса, киредән Россиягә кайтса, аңа җиңелрәк, аңа ничектер яхшырак карыйлар. Шундый бер мисалда бар, әйме? Аннары менә авыл хуҗалыгы дидегез. Ул бездә грант отучылар, уйлап табучылар бар бит. Шул ук менә бәйрәмгә игүдә әле күптән түгел генә ялгышмаса Марат Кәлимуллин дигән яшь галим бәйрәмгә игүдә технологияны яхшырткан. Менә Команды талантлар бар, әйе, ул Россия гранты откан. Икътисадчы Теге бөтенләй галимнәрне ташладылар, яшь галимнәргә акча бирмиләр дип әйтеп булмый. Ул акчаны кемгә бирәләр соң? Бер кемгә бирмиләр ул акчаны. Монда димәк, юлларны эзләргә кирәктер. Һәм бу өлкәдә, авыл хуҗалык өлкәсендә икътисадчы Илгизәр Гайнетдиновның фикере дә бар әле, тыңлап үтик әле. Фәнни өлкәдә һәм практик өлкәдә фән белән практиканы бергә алып бару нәтиҗәсендә һәм фәнни казанышларны авыл хуҗалык өлкәсендә куллану нәтиҗәсендә республикабызда уңышларга ирешелә аерым бер күләмдә. Бүгенге көндә Татарстан Республикасы сөт җитештерү буенча Россия Федерациясе буенча беренче урын алып тора. Бертөкле культуралар, терлек һәм кош ите җитештерү буенча 7нче урында, яшелчәләр җитештерү буенча 10нчы урын алып тора. Бу, әгәр дә изге рәвештә фәнни эзләнүләр алып барылмаса һәм алар тормышка ашырылмаса, шушы күрсәткечләрне тәэмин итеп булмас иде. Югары технологияләрдә үсеш алган заманда яшибез бит. Менә ни өчен кызыксыну һәм ни өчен бәяләнми икән әлеге һөнәр һәм чөнки бит инде хәзер киресенчә нәкъ менә әлеге һөнәр ияләре, фән белән эшләүчеләр, нәкъ менә әлеге югары технологиялар белән бәйле эшчәнлек күрсәтүчеләр кадерләнергә һәм нәкъ менә алар алда торырга тиеш дип әйтик. Менә Булат әфәнде, сез килешәсезме? Миңа каршы торган оппонент булды инде. Шибер зат. Нәрсә дип әйтәс килә? Мин бит сорау туды бит ни өчен чит илгә, Көнбатыш иленә. Чөнки анда тормыш яхшырак, шуңа күрә китә яшәр. Шуны гына әйттем мин. Аннан соң менә пресса белән эшләми дигәннән, мәсәлән, безнең академия наукта, фәннәр академиясендә яшьләр шурасы бар, безгә журналистлар да килде, без мәкаләләрне дә бастырабыз. Шуңа күрә сезне дә үзебезгә чакырабыз, килегез. Бу җитәрлек дәрәҗәдә башкарыламы соң? Менә бу әлбәттә җитәрлек дәрәҗәдә башкарылмый. Бәлки кыска гына Академия науканың бар, журналист буларак шалтыратып берәр проблеманы хәл итәргә сорасаң, әйме, берәр атнадан соң гына җавап бирәләр. Нәрсәдән килә бу, Игорь? Бәлки менә ничектер башка юлларында эзләргә кирәктер. Мәсәлән, шушуда. Менә бүген фән турында, менә хәзерге вакыт эчендә бик күп уңай булмаган, ләкин шул вакытта тискәре әйберләр әйтелде һәм буларны төрле яктан карап була. Ләкин минем фикеремчә, бүгенге көннәрдә фән илкүләм алай ук популяр түгел. Нәрсәгә бөтен кеше сәламәт яшәү рәвешенә күчте. Чөнки иртә белән зарядка ясау файдалы, чөнки йөгерү файдалы һәм бу популяр, моны бөтен кеше күрә. Нәрсәгә фән белән бөтен кеше шөгыльләнми? Чөнки дөресен генә әйткәндә бик авыр, мәсәлән, фән кешесе белән сөйләшә башласаң, менә бүгенге видеоларда да мин күп нәрсәне аңламадым дип әйтә алам. Һәм менә бу ничектер фәнне әз генә бәлки җиңеләйтү кирәктер. Фәндә бөтен кешедә булуын теләсәк, аны әз генә җиңеләйтергә кирәк. Әгәр фәнгә фән кешесе генә айрым кеше икән. Шуңа күрә күп сан турында сөйләшмәсәк тә буладыр. Игътибар итсәң, синең хәзер 3 оппонентың кызыллыкка бастылар, Гөлназга да сүзрәгә әле. Нәрсә белән килешәсез? Мин килешмим, фәнгә кызыксыну юк, яисә бөтен галимнәр дә алар белән сөйләшү кызык түгел дигән сорауга мин килешеп бетмим. Чөнки безнең балалар фән белән шөгыльләнә һәм алар современный технологиялар дәрәҗәсендә аларга бу кызык, алар бүгенгесе көндә кирәкле булган фәнни тикшеренүләр белән шөгыльләнә. Балаларга кызык булырга мөмкин, әмма монда фән турында сүз бара. Ул бит аларга дигән йортын бетергәннән соң чит илгә чыгып качмасмы икән дигән сорау куела бит монда. Бала әлбәттә кызыксына ул. Бу бала дәрәҗәсендә генә калмый, безнең инде менә студентларыбыз бар. Алар инде студент булгач та бу эшләрен дәвам итәләр. Һәм кызыксыну сүрелми, алар бит аның белән эшлиләр. Һәм алар ярдәм сизәм икән, ярдәм сизәм икән шул ук, мәсәлән, дәүләт тарафыннан булсынмы ул, ниндидер грантлар ягыннан булсынмы. Әгәр дә менә шундый мисал алыйк, мәсәлән, мин хәзер кирип китәргә телим икән, менә фән өлкәсенә, шул ук сезнең мәсәлән лицейны төгәлләдем димин. Һәм минем зур кызыксынуым һәм икенче яктан сәләтем дә бар икән. Мин тулысынча үземне бу шартларда ачып бетерә аламмы һәм минем хезмәтем тиешле дәрәҗәдә, шул ук мәсәлән Европа булсын, Көнбатыш булсын, шул ук дәрәҗәдә бәяләнә алачакмы? Әллә инде без һаман шул ук якка караячакбызмы бер күз белән? Минемчә,
Бу Россия күләмендә генә бәлки бәяләнеп бетә алмастыр, чыннан да. Бу инде чит илгә чыгу мөмкинлеге эзләү туачак, әлбәттә. Әле кумирлар юкмы безнең? Рания, сез ничек уйлыйсыз? Мәсәлән, шул ук фән өлкәсендә инде һәр дөньяга, бөтен дөньяга таныш, монда инде яңалыклар ачу һәм гаҗәпләндерү кирәктер. Илон Маск кебек, мәсәлән, Стив Джобс кебек мисаллар безнең илдә җитеп бетми микән? Ничек уйлыйсыз? Монда күп кеше әйтә, чит илгә чыгып кына эшләсәң, фәнне күтәреп була дип. Ләкин, мәсәлән, без эшлибез фәнни хезмәткәрләр белән башка илләрдән коллаборациядә. То есть, кыскача әйткәндә, эшнең бер өлешен без эшлибез Казан лабораториясендә, икенче эшне алар эшләр үзләренең, например, Англия лабораториясендә. Без алар белән электрон җайламалар ярдәмендә шалтыратышып сөйләшәбез, уртаклашабыз үзебезнең нәтиҗәләребез белән, и шундый коллаборация ярдәмендә безнең илләр арасында фәнни эш алып барыла. Бу бик уңай, и тагын бер әйбер әйтеп китәсем килә. Монда күп кенә кеше әйтте, нишләп яшь галимнәр китәләр чит илгә. Минем өчен әлеге көндә шундый проблема тора безнең лабораториядә, башка лабораторияларда да, мәсәлән, күп кенә экспериментлар өчен реактивларны без бик озак көтәбез. Чөнки аларны рәсмиләштерү кагаз эшләре бик күп вакытны ала. И кайбер реактивлар 3-4 ай килергә мөмкин. И бу фәнни эшне бик күп тоткарлый. Әнә мондый коллаборациялар ярдәмендә без бу эшне тизләтә алабыз. Сезнең эшчәнлектә шулай укмы бу? Шулай узак көтү, мәсәлән, монда минуслары бармы? Андый минуслар күрмим, мин тарихчы, миңа кирәкми. Менә шуңа әйтәм, сезнең менә эш мисалында, мәсәлән, шул ук шартларда эшләргә ярый дип саныйсызмы? Минемчә, менә мин үзем фән эшчесе, шартлар яхшы бар, шартлар бар. Менә әйткән сүз һаман да күп кешене фәнгә кертергә телибез. Шуны әйтәсе килә. Менә бөтен баланы, бөтен кешене фәнгә кертеп булмый. Фән ул бик тә элитар әйбер. Чөнки аның шул кандидатны диссертацияны яклау да, язу да бик авыр. Мәсәлән, шуңа күрә анда менә бер кашанда кешене күп итеп кертеп булмый. Бәлки монда санап һәм карап кына эшләргә кирәктер. Менә Сәрбинас, ничек уйлыйсың, балалар арасында ул сәләт инде кичкенәдән үк күренәме? Менә шул ук балаларда һәм аларның күзләрендә кайберләренең очкын чыкты икән. Нәкъ менә аларны алып барырга кирәкме? Әллә барысына да менә хәзер без тоттырып фән өлкәсендә мисаллар күрсәтәбез һәм кемнән чыга, шуннан чыга дип көтеп торыргамы? Беренче этапларда әлбәттә барысына да бер тигез игътибар юнәлтергә кирәк. Ул аерым, син бит әле белмисең аның кайсы сәләтле икәнлеген. Аның барысы белән дә эшләргә кирәк. Инде аннан соң гына ниндидер тестлар бәлки уздырганнан соң гына, менә мәсәлән, кайбер илләрдә шундый махсус тестлар булдырылган. Шуннан соң гына бәлки инде аерып алып, ул шушы балалар белән аерым эшләргә мөмкин. Кем эшләргә тиешме ул балалар белән сезнеңчә? Теләге булса алга таба, монда бит әле төрле этаплар үтәргә кирәк. Үсеп җитә, тормышы башлана, авырлыклар туганы. Менә кем эшләргә тиеш дидегез? Остазлар эшләргә тиеш инде. Күптән түгел республикада да менә безнең фән өлкәсендәге казанышлар өчен бүләкләделәр. Шуның бер кешесенең фикерен тыңлап үтик әле, аннан дәвам иттербез. Бу премияны безнең коллектив алып бик зур перспективаларны безгә ача. Мәсәлән, яңа давалуюсларның, больницаларның эшенә кертәбез, табибларны усыларга өйрәтәбез. Без 4 тарафтан эшлибез. Бу була неврология, кардиология, травматология һәм онкология. Безнең эшнең нәтиҗәсе 2019 елда Татарстанда 10%-ка инвалидлык кимеде. Безнең алда әле бик күп эшләр көтә. Көн сайын без тырышып эшләргә тиеш. Зур уңышлар һәм фәнни ачышлар телибез. Сәламәт булыгыз. Димәк, технологияләр эшли, ләкин шулай ук тагын бер сан бар, фәнни белем дәрәҗәсе турында да сөйләшәсе иде. Россия 70 ил арасында, мәсәлән, 32нче урында калган ди. Булмас нәрсә хакында сөйли бу. Белем дәрәҗәсе түбәнме бездә һәм гомумән фәнни яктан сыйфатлы белем бирәләрме бүген? Мин Казан, Татарстан турында тулайым алганда, минемчә, чыннан да бу белем бирү җитеп бетми торгандыр. Чөнки махсус уку йортлары, профильле уку йортлары бик аз. Опять-таки, югары квалификацияле укытучыларның җитмәве, шулай ук югары уку йортлары белән төгәл бәйләнеш булмау, менә шушы факторлар элемтәне кирәк. Безнең вакыт күп калмады, кыскача гына фәнне үстерүдә һәм аның әһәмиятен билгеләүдә нәрсә таян ноктасы булырга тиеш? Беренчедән ул галим үзе. Галимнең абурын артырга кирәк, җәмгыятьтә, шул ук мәктәпләрдә дөрес әйтәс, күрсәтергә. Һәм гомумән яшь галимнәр һәм бөтен галимнәрнең дә икътисади яктан яхшыртырга кирәк. Шул проблема дип саныйм.
Инде менә чит илләр белән шагылышлар ягыннан гыйлем ансыз тора алмый. Мин үзем дә, үзебез дә без менә Төркия институтлары белән эшлибез. Шуңа күрә хәзерге вакытта гыйлем бер илдә генә ябылса, алай булмый. Аралашып торырга тиеш. Шуннан да фәнни кадрлар күп, мөмкинлекләр дә бар. Менә бу барлык мөмкинлекләрне бары тик дөрес юнәлештә файдалансыннар иде дигән теләктә сау булашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.